Ильяс, сіздің ұзған атынада Камал театры сахнасында моноспектакль қозды. Бұл кімнің идеясы или не себепті сіз шошынды форманы сайладыңыз, һәм umuman шошы спектакль турында сөйлеңіздер? Ұзған атыны біз Камал театрының кіші сахнасында Менім Нуриев деген моноспектакльні ұздырдық. Оның идеясы енді ұзған ел барлыққа келген еді. Ғұман ол спектакльнің премьерасы шоу кіші сахнада бір ел әлік өткен еді. Ләкин бір ел әлік ол бүтінлей башқа спектакль еді. Ол еш, әлі әзірленіп бітмәген, көп кіна потенциалы ашылмаған спектакль еді. Һәм менә бу ел ішінде ол бу инде 3-нче тапкыр күрсәтелү. Һәм менә 3-нче тапкыр күрсәткәндә без аны шактый үзгәрттек. Хәтта Камал театрының кіші сәхнәсенең үзенчәлекләрен истә тотып, аңа яңа фишкалар керттек дип әйтергә була. Мәсәлән, 2 ел әйләнмәгән түгәрәк, кіші сәхнәсенең түгәрәген без аны беренчедән кабызып, икенчедән спектакльнең ішенә кертергә тырыштык. Ягъни аны тулысынча кулланып, аның бір үзенчәлеге итеп тәкъдим итәргә булдык. Спектакль нәрсә турында? Спектакль ол Нурбек Батулла исемле безнең дустыбыз, ол биюче, актер, һәм Рудольф Нуриевның зур фанаты. Ул өзенең кумиры белән үзенчәлекле диалогка керә. Һәм үзен бу дөньяда, менә бу иҗат дулкынында, иҗат дөньясында үзенең урыны табу турында фикер алмаша. Үзенең урыны турында уйлана. Шулай итеп, моноспектакль формасында күрсәтелә, ягъни бер актер. Ләкин ул сәхнәдән сәхнәгә үзенә төрле образларны аша үткәрә. Һәм кумир белән әңгәмә дәвамында үзенә кирәкле һәм үзен борчый торган сорауларга җавап эзли. Һәм менә спектакльнең мәгънәсе һәм максаты шунда. Менә шул сорауларга җавап эзләүдәдер дип уйлыйм. Ни өчен менә шушындый форманы сайладыгыз һәм ничек бәяләделәр моны? Аны Нурбек сайлады. Ул инде спектакльнең авторы буларак һәм шул идеяның авторы буларак үзе өчен иң кызыклы форманы сайлаган дип уйлыйм. Чөнки гомумән татар сәхнәсендә андый спектакльләр күп түгел. Бәлки соңгы еллар ішінде беренчедер дип әйтергә була. Шуңа күрә монда беренче чиратта яңалык факторы, яңа форма эзләү максаты. Һәм икенчедән моноспектакль актерны иң яхшы итеп аша торган, иң яхшы ашучы ысул, иң шундый ачык тел дип әйтергә була. Чөнки актер белән тамашачы арасында бүтән берни дә юк, бары тик аның хәрәкәтләре, аның сүзләре, аның теле һәм аның энергетикасы гына. Тамашачы ничек бәяләде соң, күпме кеше килгән? Зал тулы иде, билетлар беренче көн алдан сатылып бетте. Чөнки әле премьерадан соң калган тамашачы түгел, отзывлар. Чөнки менә премьерадан соң калган бәяләр һәм рецензиялар, алар беренче тапкыр килә алмаган тамашачыны тагы да кызыксындырды һәм залның берилеше икенче тапкыр килде, берилеше бөтенләй беренче тапкыр күрде. Һәм менә бу ике
аудиторияның шулай фикерләре дә аерылды. Кемдер яңа версиясын яратып кабул итте, кемгәдер элекке версиясы күбрәк ошады. Һәм бу минемчә бик куанычлы күренеш, чөнки спектакльнең максаты да шундай иде. Тамашачыны уйландыру, аңа бөтен сорауларга да җавап бирмичә, ниндидер әйтелеп бетмәгән шундый фикер калдыру иде. Сез монда үзегез нинди өлеш? Мен бу спектакльнең продюсеры булдым, ягъни бөтен оештыру моментларын. Һәм шул вакытта аның тавышы өчен җаваплы идем. Ягъни бөтен уйналган музыка, эффектлар һәм тавыш чыгара торган бөтен моментлар өчен җавап бирдем. Bizde şunday uygulamalar gerek, tamamlaşının ne için şulay beyler deyip soruyor. Bizde şunday bir görünüş var. Bizde iş bana Katarda iş bana yanlılıkны bu bizneki түгел, bu bayan kilgen bu ayıdır. Ahır zaman bileyken, ahır zaman alametlerinde beyler koyarlar. Şunday bildiğin yanlılıkны içinde bilen kendisini için siz bunday kabul etmeu bayan kilgen. Менимчә, ахыр заман галәмәте ул нәкъ менә кабул итмәүгә күбрәк карыйдыр. Чөнки гел яңалык, яңа формалар, яңа фикерләр тудыра торган милләт, ул яшәүче милләт дип саныйм. Әгәр дә без үз кабыгыбыз эчебез бер кабык эчендә ябылып калсак, тирә-яктан дөньядан яңа идеялар, яңа информация кабул итмәсәк, без хәзерге замана белән бергә атлый алмабыз дигән фикердә торам. Һәм ул минем фикерем генә түгел, ул республикада барган бик күп күренешләр шуңа дәлил булып тора. Шул ук инновациялар өлкәсендәге безнең уңышлар, шул ук икътисадта да бик зур конкуренция. Минемчә, булар барысы да бергә Татарстанның һәм татар халкының яңалыкларга ачык булу турында әйтә. Һәм безнең өчен үсәргә тагы яңа стимуллар тудыра. Менә мәсәлән, сез үзегез башкаручы буларак белгиле бит, сезне ничек кабул итәләр икән? Сез шушы кабул итүне сиздегезме, әллә сезне һәр вакытта да яратып, сезне лидерлеге үсәргә көч биреп шулай кабул иттеләрме? Әлбәттә, беренче елларда бик күп кеше әле аңлап бетермәгән иде безнең нәрсә эшләгәнебезне. Безнең төркем инде, менә шәхсән төркем бик үзенчәлекле сферада иҗат итә. Ул хип-хоп, R&B, фанк һәм башка теге кара музыкага карый торган жанрлар. Ләкин безне берләшү коткарып калды. Ягъни башка юнәлештәге шундый ук музыкантлар белән фикер алышу, бер-береңә кул сузу һәм бергә яңа проектлар кору безнең өчен зур этәргеч булды һәм безгә көч бирә торган тагын бер күренеш булып карыйм мин моңа. Менә бу башкарак дип әйтелгәндә, абсадан үзгәрәк юнәлешләр, алар үзләрен альтернатив музыка дип атарлар. Моның бәяләмәсе нинди, нәрсә ул альтернатив музыкасы? Алар үзләре алай атамыйлар, аларны журналистлар, тәнкыйтьчеләр шулай атады. Минемчә, бу гадиләштерү күзлегеннән ясалган, чөнки гади тамашачыга тиз арада артистның кайсы
лагерьга караганын аңлатып бирүү өчен шундый бер яңгырашлы бер сүз кирәк иде. Һәм заманында альтернатив сүзе шундый сүз булып калды. Ләкин һәрбер төркем, һәрбер билгеле бер жанрда иҗат итүче төркем, алар әлбәттә үзенең субкультурасында кайный. Һәм алар үзләрен түгел бер жанрга караучы музыкантлар итеп тәкъдим итә. Һәм соңгы елларда без альтернатив сүзен әзрәк ишетәбез, чөнки дөнья күләм музыкаль индустриядә бәйсез музыка дигән төшенчә барлыкка килде һәм соңгы 10 ел эчендә ул юнәлеш бик зур үсешкә ия булды. Ягъни инглиз телендә ул инди дип атала, бездә татарчага тәрҗемә итсәң ул бәйсез музыка дип атарга була. Һәм бу төшенчә күпкә киңрәк, минемчә, һәм күпкә төгәлрәк аңлата бу музыкантларны. Бәйсез музыкага дип әйтергә булса, бәйсез татар музыкасын элек ничегрәк тамашачы кабул итә хәзер мөнәсәбәт ничек үзгәрдеме ул, әллә аны тыңлаучылар арттымы? Сез ничек уйлыйсыз? Ничек бәя бирәлегез? Беренчедән, даими үтә торган фестивальләрдә менә бу юнәлештәге музыканың тамашачысы әлбәттә артты. Шул ук вакытта һәрбер төркем әкренләп үзенең тамашачысын эзли башлады. Ягъни бер төркем бер көтү булып чыгып, бүтән нәрсәне бергә кушып башкарудан бигрәк, һәрбер төркем үзенең йөзен күрсәтәсе килә, үзенең үзенчәлекләрен алга чыгарасы килә һәм хәзерге вакытта Аллага шөкер төрле фестивальләр, төрле чаралар безгә шундый мөмкинлек бирә. Телисең икән фолк фестивальдә катнашасың, телисең икән рок фестивальдә, телисең икән бүтән нәрсәне бергә берләштергән фестивальләргә дә чакыралар. Һәм шуның ярдәмендә ул ниндидер табигый үсеше башланды. Ягъни рок музыкантлар рок мөхитендә иҗат итәләр һәм чыгыш ясыйлар. Фолк һәм этно музыка уйнаган артистларны үз өлкәсенә тарта һәм башкалар. Менә бу башка төрле юнәлешләрнең әһәмияте нинди татар музыкасын гомумән татар халкын үстерүгә ничек дип бәялисез менә? Беренчедән, хәзерге вакытта менә альтернатив я әйткәнебезчә бәйсез музыка әзрәк ят функцияны үти. Чөнки безнең урыныбызда дөресен әйткәндә поп музыка булырга тиеш иде. Чөнки бар, мәсәлән, алдынгы карашлы юнәлешләр, бар традицион юнәлешләр, бар академик сәнгать, бар субкультураларга хас булган сәнгать. Һәм менә бу ике крайность ничек була? Крайность. Һәм менә бу ике шикне тутыра торган күренеш ул поп культура, поп музыка бүтән илләрдә санала. Ә бездә исә поп музыка никтер гел артка таба тартырга тырыша, гел гадиләштерү юлы буенча бара. Менә Көнбатышка, шул СНГ илләренә карасаң, аларда поп артистлар бик теләп бүтән яңалыкларны үзенә сеңдереп, аларны эшкәртеп, үз тамашачысына яраклы иттереп, поп музыкасына әйләндерә. Һәм ул процесс натураль рәвештә бара. Мәсәлән, авангардта булган артистлар, музыкантлар, рәссамнар
һәм башка сәнгать әһелләре, алар авангардта бара, үз эзләнүләрен дәвам итә. Ә инде халык белән күп санлы халык белән эш итүче поп артистлар аларның казанышларын кулланып, инде көндәлек тормышка яраклы итеп, аларны ничектер гадиләштереп, гади формада тәкъдим итә. Бездә исә менә бу сегментта бик зур упкын бар дип әйтергә була, бик зур бушлык. Әйе, менә мәсәлән, авангард сәнгать арасында һәм традицион я гади, я булмаса шундый күпчелек халык өчен күп санлы аудитория өчен яраклы сәнгать арасында бик зур бушлык. Ягъни ниндидер урта класс һаман да җитми һәм кызганычка каршы безнең музыкантлар да, безнең танышлар да һаман шул бушлыкны тутырып торырга мәҗбүр. Гәрчә аларның бәлки теләгендә алга таба барыш булса да, аларга инде ул кайберләренә кызык булмаса да, чөнки һәрбер артист, музыкант я булмаса эзләнүче кеше эзләнүләрен дәвам итәргә тели, яңа формаларны ачарга тели. Һәм шул ук вакытта ул үзенең тамашачысын югалтудан да курка. Чөнки үзеңнән соң кемгә тапшырып калдырасың син ул тамашачыңны? Шул ук банкет җырчыларына булып кала. Кемнәр арасында? Менә ике юнәлеш арасында безнең халык консерватор булганга әллә ничек? Безнең халык консерватор түгел ул, бездә бит София Губайдуллина бар. Бездә заманында беренче булып вальсны керткән композиторлар бар. Безнең рәсем сәнгатендә новаторлар бар, Лондоннарда сатыла торган лаеклы рәссамнар бар. Шул ук бию өлкәсендә дә безнең йолдызларыбыз бар. Һәрбер милләтнең үз авангарды бар, ләкин ул авангардның астында тагы бик күп санлы шундый урта класс булырга тиеш. Бездә аерма шунда ки, яңалыкны бары тик кичкенә генә бик әз санлы төркем генә яңалыкны алга сөрә һәм аны үзе аша үткәрә. Калганнарның мөнәсәбәтен мин үзем дә аңлап бетермим, бәлки алар иренәләрдер, бәлки нәрсәдәндер куркалардыр. Бәлки аларның бөтенләй максаты башкадыр. Менә без сөйлибез сәнгать, мәдәният дип, бәлки алар өчен ул сүзләр бөтенләй буш сүзләрдер. Барыбер да тегендәйләр консервативлык бар булып чыга бит инде, әгәр алар яңалыкны кабул итмиләр икән, нигә шул хакта сорарга теләгән? Консервативлык һәр вакытта да бар. Ләкин ул бит һәр вакытта позитив күренеш түгел. Ягъни тарихта бик күп шундыйрак мисаллар бар. Кирәк вакытта консерватив була белергә кирәк. Кирәк вакытта замана белән бергә атлый белергә дә кирәк. Чөнки бер кыска вакыт эчендә дә артта калсаң, инде син дөнья кешесе буларак ниндидер бик кирәкле, бик тормыш өчен бик мөһим әйберләрне күрми я үзләштерми кала аласың. Шуңа күрә минемчә ике юнәлештә бер-берсе белән гармониядә үзенә кызыклы юнәлештә үсәргә тиеш. Һәм аларны берләштереп торучы ниндидер бер максат юк, дөрес әйтмәдем.
Мен себепләрен ара һәм нәрсә эшләргә кирәк дип сорарга телим. Ни өчен ул бездә шушы менә бу укыган бар һәм башкаларда юк дип әйтәсез. Бездә бар. Нинди шартларда ул булмас иде? Әллә бу теге катылгысыз күренешме? Ну, ул татарга гына хас проблема түгел, чөнки менә рус мәдәниятен өйрәнүче кешеләр дә шундый проблеманы күз аллый. Ләкин аларда ул күп кенә икътисади һәм сәяси проблемаларга килеп терәлә. Ә бездә исә икътисади һәм сәяси мөхит әз генә яхшырак башка регионнарга караганда, һәм бездә аның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бәлки безгә әле вакыт җитмәгәндер. Бәлки ниндидер буын алышынып бетмәгәндер. Чөнки менә мин музыкантлар арасында да күрәм, 20-30 яшьлек кешеләр ниндидер үзләрен махсус артта калдырып, махсус ниндидер ул буын өчен хас булмаган жанрларга кереп, хәзер яңа әйтәм. Мәсәлән, шул 20-30 яшьлек артистлар я шәхесләр, яшьләр, алар яшьтәшләренә хас булмаган жанрлар эченә кереп, үзләрен махсус шул консерватив кысаларга ябып калдыралар. Аны попса дип тә атап булмый, чөнки чын мәгънәсендә поп культура булса, ул үзенә ниндидер кызыклы күренешләрне сеңдерер иде. Ул билгеле бер төркемгә генә түгел, ә менә киң аудиторияга кызыклы булыр иде. Консерватив булган аудиторияга да, авангард сәнгатьне яратучы аудиторияга да кызыклы булыр иде. Бәлки бу тамашачы җыю теләге белән бәйледер. Мәсәлән, әгәр дә ул без бит инде күрәбез, мәсәлән, альтернатив башкаручылар, аларның укучылар, тыңлаучылары кадәр күп түгел. Бәлки аларның тамашачы мәхәббәтен яулыйсы килә, шуңа күрә алар күп халык сораган, аларны инде моңарча тапталган сакмактан баралар. Менә бәлки проблема шундадыр, чөнки тапталган сукмакта гел тапталып йөрү, ул бит тапталган сукмакта тапталып йөрү, ул озак дәвам итә алмый. 10 ел үтсен ди, 20 ел үтсен ди, билгеле бер моментта яңа адым ясарга кирәк булачак. Ягъни буын алышыначак һәм ул буын үзенә кирәкле музыка, кирәкле сәнгатьне тапмыйча башка өлкәгә китүе бар. Ягъни менә хәзер үсеп килүче яңа мәктәптә укучы студентлар буыны, алар арасында татар теле бик киң кулланылышта түгел. Ягъни алар татар мәдәниятына әзрәк кимсетеп карый. Алар өчен ул модный түгел, алар өчен алар аны үзенеке итеп хис итми. Чөнки инде менә соңгы 10-15 ел дәвамында без шундый күренешне соңгы 10-15 ел эчендә без шундый күренешне күзәтеп киләбез. Һәм моның нәтиҗәләре бик тә моңсу булырга мөмкин. Мәсәлән, без шәһәрдә уза торган инде бер чаралар күрәбез икән, мәсәлән, шул КФУда, анда җәйге төндә фән, мәсәлән, анда чакыруга шушы альтернатив башкаручылар. Менә шул яктан чыгып караганда сез ничек бәялисез менә бу альтернатив музыканың татар өчен әһәмияте?
әйдәгез альтернатив музыка дип атамыйк, бәйсез музыка дип айтыйк. Яңа буын бәйсез музыкантлар, алар әлбәттә шәһәрдә үзен яхшырак хис итә, ягъни шәһәрдә туып үскән аудитория өчен иҗат итә, шәһәрдә уздырылган чараларда күбрәк катнаша һәм аларны шулай ук икенче яктан тамашачы, шәһәрдә туып үскән тамашачы күбрәк яхшырак аңлый. Шуңа күрә сез әйткән менә чарада яңа буын бәйсез музыкантлары катнашуы да ул минем өчен табигый күренеш. Чөнки алардан кала тагы кемне чакырырга була. Мәсәлән, шул студентлар бит, алар бит бик таләпчән аудитория. Аларга фонограмманы кабызып, килделе аранжировкалар белән сикереп йөри торган артист кызык та түгел. Аларга барыбер ниндидер сәхнәдән ниндидер фикер яңгырга тиеш һәм ул фикернең аларга якын формасы булырга тиеш. Менә 20-нче гасырда мәсәлән, ул рок булган ди. 21-нче гасырда ул электрон музыка, я булмаса бөтенләй төрле жанрларның кушылмасы. Шуңа күрә ул шәһәр яшьләренең теле, аларның табигый мөхите, монда бер нинди дә сәер нәрсә юк. Баянга сагындым авылымны дигән җырны тыңламаячак. Минем андый мисаллар күргәнем юк әле. Аны бу ике шундый һәм аларның һәрберсендә үзенең урыны булырга тиеш. Кызганычка каршы, менә Казанда әле барыбер тере музыка яңгырый торган площадкалар күп түгел. Алар булса да, анда алар татар музыкасына шулай ук әле кимсезебрәк карый. Чөнки алар әле хәтерли менә шул 20-нче гасыр башында, 21-нче гасыр башындагы эстрададагы торгынлыкны, алар һаман теге музыкаль каналларда әйләнә торган клипларны күрә һәм алар фикеренчә татар музыкасы әле һаман да артта калганнар өчен, һаман да теге шәһәр өчен түгел дигәннәре дә бар. Менә минем күзәтүләрем буенча, мен ялгышмасам, сезнең бәйсез башкаручыларның концертларына күбрәк рус телле татарлар йөри. Рус телләре русча икәнлек. Моның сәбәбе нәрсәдә, ничек уйлыйсыз? Мен әйтергәм, аларның аудиториясы, якынча бер тигез, чөнки әгәр дә тулысынча рус телле аудитория булса, безнең телдә җырлавыбыз мөһим дә булмас иде. Дөресрәк әйтсәк, монда шәһәрдә яшәүче татар яшьләре шулай ук ике төргә бүленә, ике зур төркемгә. Аларның берсе татар телендә сөйләшә, татар телен аңлый һәм бәлки профессиональ өлкәдә дә куллана. Икенчеләре бары тик өйдә генә ишетеп алган, я булмаса авылда гына ишетеп калган һәм көндәлек тормышта аны кулланмый торган яшьләр. Беренче төркем өчен ул музыка ниндер табигый мөхиткә әйләнә бара, икенчеләр өчен алар экзотика булып яңгырый һәм ләкин ул теге сәер экзотика түгел, менә үз милләтеңә карашны яңартып, аңа яңа күзлектән карау мөмкинчелеге булып күренә. Бәлки шуңа да безнең концертларда беренчеләр дә, икенчеләре дә бер тигез дәрәҗәдә киләдер. Татарда шундый фикер яши, инде ишетергә туры килә, татарның милләтенең нигезе Чишмә башы авылда дип, шул вакытта менә шәһәрдә яшәүче татар яшьләренә ничек игътибар килмәде. Сез ничек уйлыйсыз?
бармы ошошондой мемлекеттеги дөрүстүгүнөрөөк карап? Миңа калса хәзерге заманда милләтнең нигезе билгеле бер өлкәдә генә дип карарга ярамый, чөнки бөтен дөнья инде күптән шәһәрләргә тартыла һәм 20нче гасыр күп кенә бөтен халыкларны да шәһәрләштерә барды. Һәм шул глобализация аркасында без дә калганнардан бик нык аерылмыйбыз. Бүгенге менә Казанга мәсәлән күз салсак, ул Россиянең иң алдынгы шәһәрләреннән санала. Һәм шул ук вакытта аның 50% шәһәрнең 50% татарлар, татар телендә сөйләшәләр, я булмаса үзен татар итеп саныйлар. Һәм biz нигезне бары тик авылларга һәм авыл белән бәйле күренешләргә генә бәйләп калдырсак, бу бик объектив та булмастыр дип уйлыйм. Чөнки зур бик күп санлы татар яшьләре бер зур буын инде шәһәрдә туып, шәһәрдә үсеп, гел авылны күрмичә яшәп үскән. Һәм алар эчендә милләтнең нигезе кайдадыр бар. Һәм тарихка күз салсак, менә мәсәлән 20нче гасыр башында милләтне алга этәрә торган иң зур көчләр, иң зур шәхесләр, алар барысы да Казанда, я булмаса башка татарлар яшәгән зур шәһәрләрдә яшәгән, иҗат иткән һәм хезмәт иткән. Һәм хәтта күбесе Европаларга барып, Европа шәһәрләрендә укып, алар белән бер тигез дәрәҗәдә эш иткән. Һәм инде 100 ел элек безгә көнбатыш культурасы әзмәс керә башлаган дип әйтергә була. Татарның бөтен өлкәләрдә дә, бөтен жанрларда да иҗат итүче музыкасы бар дип башкалар алдында уят булмасын өчен нәрсәләр эшләргә кирәксен, нәрсә тәкъдим итәргә мисәлән. Менә берничә ел элек бик яхшы фестиваль уздырылган иде, Сотворение мира дигән. Һәм ул фестивальдә елдан-ел берәр татар, берәр сыйфатлы татар төркемен сайлап, алар үз сәхнәсенә чакырганнар иде. Заманында ул зур этәргеч булды. Хәзерге вакытта андый зур фестивальләр юк, ләкин ел сайын күп кенә шәһәр күләмендә уза торган фестивальләр, концертлар уза. Һәм минемчә, монда ике яктан теләк булырга тиеш. Мәсәлән, өстән ул, ягъни хөкүмәтнең моны үстерү һәм этәргеч бирү теләге булырга тиеш. Тамашачы ягыннан шул яңалыкларга карата ачык булу кирәктер дип уйлыйм. Һәм менә быел уздырылган фестиваль алдыннан, мин татарча сөйләшәм фестивале алдыннан чыгарган видео манифестта безнең төп сүз, төп рефрен булып, чык урамга дигән фразасы яңгырады. Һәм ул чыннан да менә бу елның, бу фестивальнең төп фикерләренең берсе дип әйтә алам. Чөнки менә өйдә утырып, үз кабагыңда бикләнеп утырып, утырганчы урамга чыгып, башкалар белән аралашып, дөньяны күреп, киң мәгънәдә дөньяны күреп, ниндидер яңалыкны сеңдерү һәм яңалыкны эзләп табып үз милләтеңә алып кайту, аңа күрсәтү
шул үсешнең бер талабы, бер ысулы һәм бер юлы дип әйтергә була. Менә бездә бит инде эстраданы үстерер өчен менә бу яңа җиле дигән яңа фестиваль уздырылачак. Буңа мөнәсәбәтегез ничек сезгә этәргеч булачакмы? Менә без менә эстрада турында сөйләгәндә, яңарыш җилендә бит эстраданы хәзерге эстраданы күрсәткән артистлар алай күп түгел. Анда ул фестиваль үзенә опера җырчыларында алган. Анда безнең бәйсез музыкантлар да катнаша, ягъни Илгиз Шехразиев белән Зарина Вилданова. Һәм хәзерге эстрада концертларында катнашкан күпчелек артистлар анда керми калды һәм керә дә алмаячак, чөнки оештыручылар үзенә күрә шундый югары таләпләр куйдылар һәм шул югары таләпләргә туры килерлек башкаручылар менә шул фестивальнең исемлегендә табырга була. Һәм миңа калса, ул фестиваль уңышлы узарга мөмкин, төрлечә узарга мөмкин, ләкин ниндидер конкурентлык тудыру факты үзенә күрә яхшы күренеш. Чөнки гел бер чараларда катнашып, бер елдан-ел бер тамашачы өчен эшләп яту урынына мөхитне дә киңәйтергә кирәк һәм артист алдында яңа таләпләр куярга кирәк. Аңлавымча, оештыручыларның максатларының берсе шул иде. Менә Казанда яшәп иҗат итүче безнең башкаручыларны Мәскәү һәм Россия дәрәҗәсендә танылган профессионаллар белән янәшә куеп, аларның дәрәҗәсен әз генә үстерү, шәхсән һәрберсенең. Бәлки аның җимешләре тиздән күзгә күренер, карарбыз. Һәр хәлдә хәзер әйтәм. Һәр хәлдә бу чарада үзенә күрә яңалык та бар, үзенә күрә традицияларга да игътибарлы караш та бар. Шуңа күрә мин аңа тулайым алганда бик уңай фикердә. Менә сезнең үзегезнең нинди алдагы якын арада тәкъдим итәчәк идеяләрегез бар? Без инде үзебезнең кече сәхнәдә экспериментларыбызны дәвам итеп, 20 октябрь көнне Оскар һәм аның төркеменең яңа концертын тәкъдим итәбез. Ул әлбәттә шулай тирә яңгырашта булачак, ләкин аның бер үзенчәлеге бар. Ул концерт музыкадан кала, тагы билгеле бер теманы ачарга тели, ул рәссамнар темасын. Һәм без үзебезнең үз кешеләребез белән әзрәк шул рәссамнарның ичке дөньясын һәм аларның хәзер әйтәм. Һәм без бу концерт ярдәмендә үз кешеләребез белән рәссамнарның тамашачыны рәссамнарның ичке дөньясы белән таныштырып карыйсыбыз килә. Һәм төрле жанрлар арасында, төрле юнәлешләр арасында параллельләр төзеп карарга телибез. Һәм сезгә бер генә сорау бар иде, менә мәсәлән, иҗат кешеләр арасында, эстрада арасында ниндидер бар бит, ниндидер конкуренция,
Әмма без бу бәйсез музыкантлар арасында андый бәйсезлекне күрмибез кебек. Сәбәп нәрсәдә? Бәйсезлекне күрмибезме, әллә конкуренциянымы? Миңа калса конкуренция булыр өчен бер үк жанрда берничә төркем барлыкка килергә тиеш. Бездә әле ул төркемнәр һәм андый артистлар саны алай күп түгел. Һәм әлбәттә һәрбер артист диярлек үзенә күрә бер жанрның вәкиле булып тора. Һәм жанрлар арасында нинди конкуренция мөмкин, шул кадәр без аны тудырга тырышабыз инде әлбәттә. Ләкин әйтүемчә, сонында, сыйфатында әле үстерәсе бар. Һәм без бу өлкәдә эшлибез, эшләдек һәм эшләячәкбез. Сезгә рәхмәт.